Россияның от қазанған Татарстанның халық артисті Ғабдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясы лауреаты, милли сәхнәбезнең якты йолдызларыннан берсе Наилә Хаким кызы Гәрәева мәңгелеккә китеп барды. Халкыбызның яраткан артисты белән хушлашу мәрәсиме Мәрҗани мәчетендә узды. Артистка белән хушлашу мәрәсиме Мәрҗани мәчетендә узды. Lakin nişik yaşaysın? Uzundan sonra neydeyiz kaldırasın? Bana repertuarında 100'den artık rolü bulgan Nailә Kavas mendegen, belki 100 mendegen tuğurluklu tamaşaçıları hem Kamal sahnesileri uzak yıllar sağınıp yoksunup yaşar. Çünkü 60 yıldan artık icat çağında o tiyatro bilen bir can, bir aile bulup yaşayan. Nailә Гәрәева bütün тормышын театрга багышланган искиткеч талантлы шәхес. Татар театрына 60 елдан артык фидакар хезмәт иткән сирәк артистларның берсе. Bugün benim için zor tragediya diye bitireyim teatr tilinde etsek. Çünkü anısatı ol benim tuğanımla zatkan şekilli. Bana bugün sekinde 62 yıl birge bit oynadık. Nailә Хаким кызы Гәрәева 1940 елның 18 ноябрендә Казан шәһәрендә туа. Василий Иванович Качалов исемендәге зур драма театры каршындагы студияны тәмамлый һәм Галескар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры труппасына эшкә кабул ителә. Ул яхшы келин булды сәхнәдә дә тормышта да, яхшы ана булды сәхнәдә дә тормышта да, яхшы әби булды, яхшы тәрбияче булды. Һәм аның Имам Малая бүгенге көндә татар театрын җитәкли. Менә ул театраль гаилә иде. Юсуф та татар сәнгатенә хезмәт итә, аларны оныга. Ул үзенең вазифасын үтәп китте. Әсәл ролында Наилә Гәрәеваның таланты, бүтән гүзәллеге, нәфислеге, шигъри матурлыгы белән ачыла. Әлеге образы өчен актриса 1967 елда Татарстанның Ғабдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясына лайык була. Татар театрының, академия театрының бір вакыт сүнеп барган вакытында 40 еллардан соң 50 еллар уртасында менә ул алар дип әйтәйин, Наилә ханым, Наилә апа ул уйнаган спектакльләр белән татар театрына, академия театрына тамашачы кире кайта. Наилә Хаким кызы шулай ук театр педагогикасы өлкәсендә дә фидакар хезмәт итте. Без бит инде бала чакта радио спектакльләрдә артистка Наилә Гәрәеваны тыңлап үстек. Аның матур, ягымлы тавышы, аның искиткеч матур көлүе, менә шулар бездә театрга мәхәббәт тәрбияләгән инде. Наилә Гәрәеваның иҗат репертуарында татар, рус, чит ил авторларының әсәрләрендә уйналган 100дән артык образ бар. Ул тудырган образлар театр сәнгате күгендә якты маяк булып, халкыбыз күңелендә лаеклы урын алдылар. Фәннур Хәсәнов, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.